Газет журналларда нинди темалар істінлік етем, татар оқышысын нәрсе жәлі бітем, әлігі сұрауларға жауап, матбуғат күзетуі сәхифесінде сөзіне журналист Меңназим Сәфәровке берем. Қайырлы күн, мөхтәрәм телевизор қараушылар. Татар матбуғатын күзетуіне давам етебіз. Яз ғаләмәтләрінің біз білгеннен көпке ертерек шәйләнуін көпләр инде яманға юрый башлады. Бұл оңайдан Шәһри Казан газетасы сынамышлар неге саташа деген язманы бірінші битіне чыгарып берген. Әмма шунысын да әйтергә кирәк, язның ничек киләсен тәҗрибәле галимнәр дә фаразлый алмый икән. Әйтик, Казан федераль университетының метеорология кафедрасы мөдире профессор Юрий Переведенцев быел кар катламы башка еллардагыдан 2 тапкыр артыграк булса да, иртәләгән язда бөтен дөньяны су басыр дип куркытмау ягында. Баксаң, быел туфрак бик каты туңмаган икән, димәк, дымның көздән кыргаксып калган җиргә сеңеп бару ихтималы юк түгел. Кыскасы, барысы да Аллаһ кулында дип әйтүдән башка сүз юк. Шул ук Шәһри Казан газетасы үзенең укучыларына белеп тору өчендер, дәүләттән тиешле акчаларның тәртипләре турында Татарстанның хезмәт, халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министры Эльмира Зарипадан белешкән. Халык әйтмешли, ала каргадан ала чагың булсын. Ватаным Татарстан газетасы исә беренче битенә икенче проблеманы чыгарган. Казанда торак бәяләре үскәннән үсә икән. Моңарчы ипотека аша йорт җирле булып кредит түләп яшәргә күнеккән яшьләргә бу бәхет тәтеми башлаган. Түбән китмәсен дигән язмада журналист фатир сатып алырга җыенучыларга киңәшләр белән бергә торак базарында хәлләрне дә төшендереп биргән. Аллаһ ярдәменнән ташламасын дигәнгә генә кала бүгенге вазгыятьтә. Булган булсын дип тор инде Ватаным Татарстан газетасы тагын бер проблема турында тәфсилләп аңлата бу санында. Ул да булса, дәүләт чиновниклары шәхси хуҗалыкларда терлек санын чикләү турындагы закон кабул итмәкчеләр икән. Атым юк урамда, кайгым юк буранда дип сөенергә ашыкмыйк. Абзарда сыйыр асырудан бизүчеләр саны артып торса да, Татарстанда гына да 468 мең шәхси хуҗалык республика авыл хуҗалыгы продукциясының 41% җитештерә икән. Менә шул шәхси хуҗалыкларны да салымнар белән буып, терлек асырудан биздергән чиракта безне кемнәр ризыклый икән соң дигән бик урынлы сорау килеп баса. Татарстан бу чиракта да үз юлын табып, әлеге хәлгә тарымый калыр дигән өмет уяна бу язманы укыганнан соң шулай була күрсен. Газетада шулай ук Сөембикә ханбикәбез турында кызыклы да, гыйбрәтле дә тарихи фактлар тупланган язма һәм Камал театры артисты Илтизар Мөхәммәтгалиев белән ачылып китеп сөйләшүдә укучыларда кызыксыну яткандыр дип уйларга кирәк. Татарстан яшьләре гадәттәгечә тулысынча диярлек үз укучыларының язмаларыннан тора. Халык әйтсә хак әйтә дигәннән чыгып, бүген безнең җәмгыятьне ниләр борчыганын ачыклап булыр иде булардан. Монда Камиләбезне ярату, яклау да, сәясәткә кереп китүләр дә, атаклы саз ансамбле һәм аның җитәкчесен юксыну да, авылдагы җенле урыннар турындагы җентекле язмаларында табып була. Үгез булмагай чурт булсын, балаларга сөт булсын дигәндәй, безне Ходай укудан һәм фикерләүдән аермасын иде дигән теләктә бүгенге сезнең белән сау булашам исәнлектә күрешик.